Haydi, soğuk indi. Ey, nişansın. Ya, yeter indi. Dürüst kırışmıysan sen. Нәрсе дегенсіз bu? Amanısın sana Arşa'dan gelgen İskender anlatır. Рәвешін кетірә bu. Getirmez. Bir tapkır Россия çempiyonu bulgan yigit ol. Ого, İskender şundan da şampiyon kaldın mı? Әйе, bulgan хәл bu. Sen neçe yaştan şıgıllana başladın? Min 8 yaştan, 2. klassdan birli şıgırlana başladım indi. İkinci sınıftan? Ого. İskender, senin nindi şehirlerde bulganın var? Minəm күп şəhərlərdə bulgan бар indi. Rəsəy çempionatlarında Məskəv, Novosibirsk, Irkutsk şəhərlərində bulgan бар. Polşaдағы Люблин şəhərində də bulgan бар. Польша? Анда кім білен бардың? Minəm oxutucu bilən Sarkisyan Gevorg Karoviç деп атайлар аны. Каратэ тілінде аны biz сынсый деп йөртәбез. Ул бик көчле спортсмен, ул безгә һәр бердә дә үрнәк булып тора. Һәм һәр ярышта да үзе дә бик әйбәт урыннар алып кайта. Neçe futbol, hokey oyunların saylamadın, güreşirge yaradasın mı? Әйе, көрәшергә дә яратам инде үзе. Миңа каратэ күргәч тә бик ошады. Минем беренче хәзер дә хәтерлим, минем беренче ярышта минем сынсый спорт залының уртасына килеп, безгә мастер-класс күрсәтте. Ул бер сугу белән генә тактаны ватып чыгарды. Минем күзем шакмак булды. Аптырап карап тордым. Һәм шул вакыттан ук мин үземә әйтеп куйдым. Бу спорт минем иң яраткан спорт булыр дип. İskender, миңа bir dostum дөрес көрәшмисең диде. Әйдә безгә берничә көнне кул күрсәт әле. Әйдәгез. Йогырыкны мыйлай тотырга кирәк. Зур бармакны 4 бармакка куярга. Һәм бер сугуны күрсәтим сезгә. Бер кулны монда куясыз, беренчесен алга. Хәзер 1-гә кадәр саныйм, һәм сез аны тиз алыштырырга тиеш, сугу шикелле. 1 2 3 4 5 Һәм икенчесе. Башта сугышы башлаганчы сез бер-берегезгә поклон ясарга тиешсез. Әйдә. Ул хөрмәт итү дигән сүз. Өченчедән, сугырга ярый башка һәм эшкә гәүдәгә. Муенга сугырга ярамый һәм моннан аскарак сугырга ярамый. Аңлашылды? Яхшы. Хәзер әйдәгез аяк белән эшләп карыйбыз. Аякны бергә куйдык. Куллар алга. Сол аяк белән башлыйбыз. Сезгә күрсәтәм, карап торыгыз. Менә, аякны күтәрәбез һәм алга сузабыз. Кире һәм аска. Хәзер икенче аяк белән. Һәм аны бергә эшләргә кирәк. 1 куйдык. 1 куйдык. Егетләр, алдагы көннәрдә каратэ белән шөгыльләнсәгез, менә мондый күнегүләр эшләргә кирәк була. Аяк белән өскә күтәрергә кирәк була. Бик каты растяжка кирәк сезгә. Әйдә күрсәтә. 1 2 3 4 һәм икенчеләр. Шәп. Ой, бигрәк яхшы булды бу. Хәзер мин сезгә бер күрсәтүне күрсәтәс килә. Ул ката дип атала. Ул ярышларда бер группа һәм икенче группа бар. Берсе ката, икенчесе кумита дип атала. Мин хәзер сезгә катаны күрсәтәм. Кан, тудай! Başla.
Шәп егет икәнсең. Рәхмәт. Бик көчле рәхмәт сиңа килүегез өчен. Сезгә дә бик зур рәхмәт мине шаянга чакырганыгыз өчен. Иң беренчесе гомердә спорт белән һәм уку белән шөгыльләнергә кирәк. Спорт ул сәламәтлеккә дә бик әйбәт, һәм тәртипне өйрәтә. Рәхмәт сезгә, малайлар. Үзеңә рәхмәт. Шаян ТВ үз эшен дәвам итә.